Какой полис? Техосмотр аэрофронса. Вот. Яма. Балаларны имен йөртүне тәкъдим итү дәүләт автоинспекциясе алдында торган өстенлекле бурычларның берсе. Яңа уку юлы башланыр алдыннан юл хәрәкәте именлеге дәүләт идарәсе хезмәткәрләре тарафыннан югары Яркәйнең үзәк мәйданында район мәктәпләренең балаларны йөрткән транспорты техник яктан тикшерелде. Районыбызда барлыгы 24 мәктәп автобусы исәпләнә. Шуларның 2се Peugeot, 17се Базик, 6се Газель. Шушы көннәрдә яңа уку елына югары Яркәйнең Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәбенә балаларны йөртү өчен яңа автобус кайтарылды. Агымдагы уку елында районыбызның 48 авылыннан 710 бала автобусларда йөреп укыячак. Автобусларның барысында да ГЛОНАСС тревога кнопкасы, тизлекне чикләү җайланмалары урнаштырылган. Тикшерү үткәргәндә техниканың ОСАГО полислары булмавы, транспорт чараларының ГЛОНАСС навигаторы белән тәэмин ителеше, водительләрнең махсус категорияга ия булулары, ел сайын комиссия үтүләре игътибарга алынды. Автобусларны махсус билгеләр һәм язулар белән җиһазланганлыгы, хәвефсезлек каешлар белән комплектланганлыгы каралды. Чыгу юллары, аптечкалар, аларның җиһазланышы, ут сүндергечләр һәм башкаларга аерым игътибар бирелде. Техник тикшерү барышында җитди җитешсезлекләр ачыкланмады. Булган вак кимчелекләрне бетерүгә вакыт бирелде. Согласно комплексному плану Министерства внутренних дел и Управления образования, сотрудники госавтоинспекции ежегодно перед началом нового учебного года проверяют техническое состояние школьных автобусов, а также на наличие административных правонарушений у водителей. Уважаемые водители, помните, жизнь и здоровье наших юных пассажиров только в ваших руках. Шулай итеп, районыбыз мәктәпләренә билгеләнгән автобусларның барысы да төзе һәм бүгеннән юлга чыгарга әзер. Яңа уку юлы имин үтсен, ата-аналар балаларын иртән мәктәпкә озатып, кич шатланып каршы алсын. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.